Estrada o'zi sahna degan so'z tarjimasi. Shunga ko'ra men o'zim estrada vakili, lekin turli janrlarda, turli stillarda ijro etadigan mana shunday artistman. Татар эстрадасын яңартыр өчен, яңа дәрәҗәгә күтәрер өчен нишләргә кирәк? Минем уйлавымча, ул үзеңне тоеп, үзеңнең иҗатыңа үз уй-фикерләреңне салып, курыкмыйча шуны башкарырга, тамашачыга күрсәтергә. Нинди булса да яңалыклар ул һәр вакыт авыр дип тоела, ләкин шул яңалыкларны, авырлыкларны курыкмыйча менә без үз яраткан эшләребез белән шөгыльләнсәк, бу барысы да безнең сәнгатькә, яисә музыкага да яңалык кертә. Тапкыр булам түгел мондай концертларда, альтернатив музыка, татарча шундый концертларда булганым бар. Бик яхшы, аудитория бик үзенчәлекле. Шуннан да менә татар җырын сөючеләр җыелган дип уйлыйм менә шу җирдә. Чөнки ничектер атмосфера гадәти булмаган һәм ниндидер сихрилек бар. Заринаның тавышы шундый матур, үзе дә шундый харизмалы кыз. Күптән хыялланган идем килергә, тыңларга, альтернатив музыка, альтернатив татар музыка. Минем кичкенәдәнге хыял, чөнки минем әти күптән тыңлап килде альтернатив музыка, монда татарча альтернатив музыка. Бу минем өчен просто вау булды дип әйтәсем килә инде. Бик яхшы оештырылган, музыка бик шәп, тавыш искиткеч. Тагы күбрәк шундый очрашулар, шундый җыелмалар булса иде. Уфадан килдем. Четверг беренче тапкыр альбомын тыңладым. Apple Music аша. Миңа бик нык ошады. Шул көнне эшкә баргач билетлар алып, менә бүген Уфага килдем. Хәзер автобуска ашыгам.
татар халык җырларын күп ишеттек, бик ошады, кушылып җырладык. Бик матур тавышы, үзе дә сәхнәдә үзен бик әйбәт, бик матур тота. Үзе дә бик сөйкемле шигырь кыз. Үстивәсен.